Җомга чыгарылышын Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми рәвештә кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган махсус сәхифә белән дәвам иттерәбез. Республикабыздагы дини вәзгыять яңалыклары белән хезмәттәшем Мөршидә Җиһан таныштыра. Әссәләму алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү, хөрмәтле дин кардәшләребез. Ислам диненең 1100 еллыгына багышлап, быел Совет районы мөхтәсибәтендә шушы көннәрдә яңа мәчет ачылды. Яңа мәчетнең исеме Рауза, ягъни Җәннәт бакчасы дигәнне аңлата. Ачылу тантанасында катнашкан Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов та күрәсең фани дөньяда Җәннәт бакчасы төзегәнне күздә тотып чыгышын рәхмәт сүзеннән башлады. Чыннан да, әлеге мәчетне өлгертер өчен бик күп хезмәт кертелгән. 2021 елның апрелендә төзү өчен рөхсәт алына. Дистә елларга сузыла торган эшне төп башлап йөрүче Гайзатуллиннар гаиләсе бик кыска тота. Сәбәбен төзүчеләр киң күңелле кешеләр ярдәменнән һәм Аллаһы Тәгалә көч бирүеннән күрә. Үзегез белгәнчә, былтыр бит инде бәяләр дә бик каты күтәрелеп китте. Арматурага монда бик күп арматура битумнан эшләнгән. Шуңа күрә мин инде башта җиңеп чыгаларбыз микән шундай зур дип. Әмма ләкин Аллаһ Тәгалә юлларын ачты, шундай иманны тәвфыйклы, киң күңелле кешеләр булды. Бу мөхтәсибәттә 24нче мәчет буларак ачылса да, мәхәллә халкында ихтыяҗ бар иде. Казанның бу тирәсендә мәчет юк инде, ул күптән кирәк иде. Менә ул тимер юлдан барганда да, менә Үзәк урамнан барганда да каян балкып тора. Мин шушы гөмбәзләрен куйгач, Миллениум күпереннән чыкканда күреп күземнән яшьләр килеп хисләнгән идем. Хисләнерлек тә, Рауза мәчете 2 манаралы, 2 катлы кирпеч бина итеп төзелгән. Өй асты да бар. Ирләр өчен гыйбадәт залы 300 кешегә исәпләнсә, хатын-кызларныкы 75 кешелек. Гомуми мәйданы да шактый зур урын алган. Әле бит мәчет гыйбадәт кылу урыны гына түгел, анда дини мәгърифәти чаралар да оештырыла. Хәзерге вакытта мәчет ул мәчет генә түгел, мәчет ул зур комплекс сыман. Монда гыйбадәтхана бар. Бу гыйбадәтханага без мәчет дип әйтәбез. Ләкин аның янәшендә анда сыйныфларыбыз бар. Теге социаль нагрузка да булачак. Һәм безнең бабаларыбыз бу юлны күрсәткән. Ә инде сыйныфлар топлау, гомумән Рауза мәчетен киләчәктә рухи тәрбия йорты буларак таныту имам-хатиб эшчәнлегенә бәйле. Мәчеткә нигез салгачтан беренче сорау туды, кемне имам итеп куябыз. Һәм миңа без узак еллар бергә эшләгәчтән, миңа тәкъдим ясады. Мин үзем уйламаган идем. Булай булыр дип әйтәм. Мин Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мин дә укып чыктым. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән мәчеттә салынып бетте. Яңа ачылган иман йорты Сеченов урамының 21нче йортында урнашкан. Шөкер, бүген мәчет төзүче тырыш милләтпәрвәр кешеләребез бар. Аларга Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабы язсын, эшләрен уң кылсын дип телик. Иртәгә, ягъни 1 октябрьдән Татарстанда ислам нигезләре һәм дини тәрбия буенча мәчет каршындагы курслар башлана. Бушлай дәресләр республиканың 700дән артык мәчетендә үткәреләчәк. Курсларга 25 меңләп тыңлаучы йөрер дип көтелә. Аларга 1500гә якын мөгаллим дини белем бирәчәк. Татарстан мәчетләре каршындагы курсларда белем бирү эшчәнлеге Татарстан мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан расланган, укырга килүчеләрнең яшь үзенчәлекләрен исәпкә алып төзелгән мәчет каршындагы курслар өчен дини тәрбия программасы буенча алып барыла. Пәйгамбәребез үзенең бимәрәк бер хәдисендә гыйлем гыйбадәткә караганда да артыграк һәм ул диннең терәге дип әйткән. Барыгызга да файдалы гыйлемнәр теләп бүгенгә сау булашам. Әссәламу алейкум вә рәхмәтуллаһи вә бәрәкәтүһү.